Біздің институтқа федераль министерство һәм Башқұрт Шульганташ курсаулығы мөрәҗәгатьтә безнең экспертизаны бирергә Шульганташ курсаулыгына Александр Владимирович Рюмин исемен бирергә буламы дигән. Шу ничек карайсагыз, безнең институт археологтар эксперт буларак. Безнең инде археология отделы археологтары экспертиза үткәреп, фәнни экспертиза беренчедән Рюминның Александр Владимировичның хезмәткәрлеген күңелендә тотып, беренче ул 1959 елда Шульганташ курсавында эшләгән вакытында ошо бүген инде бөтә дөньяга билдәле хүрәтләрне таба, 16 рәсемдә таба. Һәм инде булның турала мәкаләләр бастырып чыгара, чит илдә һәм СССР Фәннәр академиясының археология институтына сыгыш яһай. Бунан соң инде планлаштырылган тикшерүләр башлана. Менә бу хүрәтләрне Бадыр җитәкчелегендәге экспедиция күп еллар ошо Шульганташ мәмгыятендә эшләй. Менә ошларны исәп алып, без институт буларак инде ошондай хезмәт бирдек. Бу исем бирелергә мөмкин. Әмма ләкин безнең караш шундый, ул булырга тиеш. Җәмәгатьчелек теңдә фикерен ишетергә тиеш без экспертлардан да, галимнардан да. Һәм инде менә ошо процедуралар үткәч, инде консенсус рәвештә генә кемдеңдер физик кешенең билдәле шәхеснең исеме бирә алыла.